Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Без бүген сезне Кабат дөнья студиясенә чакырабыз. Һәм бүгенге студиябезнең кунаклары Тинчурин театры артистлары, Татарстанның атказанган артистлары Лилия Мәхмүтова һәм Ринат Шәмсетдинов. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Исәнмесез. Хәерле көннәр. Сезне студиядә күрүебезгә без бик шатбыз. Һәм инде безнең тамашачыларыбыз, менә мин бүгенге кунакларыбыз Лилия Мәхмүтова, Ринат Шәмсетдинов дип әйтүгә, теләсә дә, теләмәсә дә барыбер шунда ук, бу бит безнең Исламия Мәхмүтова белән Халил Мәхмүтовның кызы белән кияү дип әйтәләр. Шуңа күрә бүгенге тапшыруыбызда без әлбәттә сезнең иҗатыгыз хакында да сөйләшербез. Ләкин инде Исламия апаны, Халил абыны да бүген искә алмыйч мөмкин булмас. Шуңа күрә тапшыруыбызны, әңгәмәбезне башлыйбыз. Бик рәхәтләр бүген сезнең белән аралашырбыз дип өметләнәм. Һәм әлбәттә иң башта мин сезгә шундый сорау бирәсем килә. Яңа еллар узып китте. Инде без 2022 елга кердек. Узган ел Тинчурин театры өчен шактый гына үзгәрешләр елы да булды. Сезгә яңа режиссер да килде әйбит. Инде премьералар узган елда ук әзерләнә башлады. Инде быел яңа премьералар үз эшен башлап җибәрдеме? Менә сез бу театр тормышында ничегрәк кайнысыз? Ниндирәк яңалыкларыгыз бар? Һәм гомумән үзегезне ничегрәк хис итәсез яңа елда үзегезнең коллективыгызда? Кемнән башлык? Әйдер, Ринат, син башла. Әлбәттә, яңа режиссер килү, яңа елны яңа режиссер белән каршылау безнең өчен ул дөресендә яңалык. Фан Рифович безне әйтеп куйды инде. Яңа спектакльләр, яңа проекттар булачагы безнең дип, менә без үзебезнең булачак рольләребезне әле көтеп утырабыз. Мин Туфан әфәнде белән эшләп карадым инде. Кисәрәк кенә роль булса да, полиционерда. Ул әле вакытта безнең главный режиссер булып килмәгән иде. Шуңа күрә әле аның главный режиссер буларак аның белән әле эшләп караганым юк. Ләкин инде режиссер буларак Ләкин режиссер буларак эшләп карадык, теге җир кан чыгалып карадык дигәндәй, шуңа күрә аның алымнары үзенчәлекле. Менә көтәбез, яңа рольләр көтәбез аннан. Ринат, ул менә бер уйлаганда артист өчен барыбер ул бит инде бер режиссер белән эшләп, син аны нәрсә әйтергә теләгән беләсең, инде синнән нәрсә көткән беләсең. Мөгаен төрле режиссерлар белән эшләп карау шулай ук үзенә бер төрле артист өчен ничектер дулкынландыргыч та, шул вакытта серлелек тә бардыр инде анда, әйбәт. Бәлки үзең яңарак яктан ашырга? Әлбәттә инде, бер режиссер белән генә эшләү кешене бер генә төрле халәткә китерергә мөмкин. Артистны бер генә калыпка кертеп калдырырга да мөмкин. Әйтик, бер комик рольне уйнадың да, һаман да шундый комик рольләргә кереп киттең дигәндәй. Монда төрле режиссер килә, ул сине үзенчә күрә, үзенчә башка яктанрак ашырга тырыша, һәм шулай ук төрле режиссерлар белән эшләү безнең өчен, артистлар өчен бик тә кирәкле бер. Ул артистның үсеше өчен ничектер яңа яктан, башка яктан теге халкыбызга күренер өчен бит инде яңа образлар иҗат иткәндә бик менә шулай ярдәм итә. Ул безнең өчен бик тә кирәкле бер, бик тә файдалы бер. Лилия, хәзерге вакытта ничәле бер ролегез бар? Хәзерге вакытта 5-ләп, 6-лап рольләрем бар. Яш барган саен һаман геройниларны уйнап торып булмый, һәм минем белүемчә менә классик ягыннан алар безнең яшьтәге хатын-кызларга менә мондый геройни рольләр язылмаган, ул гомумән яшьләр өчен күбрәк. Шуңа күрә әлбәттә инде без хәзер әниләрне уйныйбыз. Менә мин Сүнгән йолдызлар спектаклендә гомумән әбине уйныйм. Шуңа күрә тора бара, нишлисең инде, гомер бара, уза. Яш вакытта әлбәттә геройниларны уйнадык инде, хәзер инде шул әниләр, әбиләргә күчеп барабыз әкертен генә, Аллага шөкер. Менә сезнең икәү бергә уйнаган рольләрегез дә бар бит инде, аерым-аерым уйнаган рольләрегез дә бар. Әйтегез әле, менә икегездән дә җавап яшермичә әйме? Сезгә партнерлар булып бергә уйнаганда рәхәтрәкме, әллә аерым башка кешеләр белән уйнаганда рәхәтрәкме? Гомумән, яшь чакта без гел партнерлар булып уйнамадык диярлек. Яшьрәк чакта инде. Ләкин андый рольләрегез бар? Ләкин андый рольләребез соңрак менә. Бер спектакльдә уйнаганыбыз бар, әмма ләкин партнерлар булып түгел. Менә шулай дип аңлатыйк инде.
Тора бара, әлбәттә, менә әйтик син бит минем бер генәмдә Ирек Ахметханов дигән егетебез бар иде безнең, ул киткәч инде аның ролен Ринатка бирделәр. Менә шуннан бирле без син бит минем бер генәм беренче куелышында Ринат белән инде партнерлар булып уйнадык. Хәзер менә күрәсем килгән иде әнинең хаман әнинең спектакле инде ансы да, анда да менә ирле хатынны булып уйныйбыз инде без. Менә шуңа күрә әйтәм, сезгә бергә уйнау рәхәтрәкме, әллә... Ринатка ничектер белмим, миңа рәхәт. Хәзер аны да тыңлыйбыз. Миңа рәхәт. Гомумән, мин үземне төрле партнерлар белән уйнарлык артистка дип саныйм, шуңа күрә мин алай теге... Миндә чит партнерлар белән уйнаган вакытта да тартыну дигән әйбер юк. Артистка ул хас булырга тиеш түгел андый әйберләр. Шуңа күрә Ринат белән уйныйм. Мин аны бит спектакльдә әйтик менә Ринат Шамсутдинов итеп кабул итмим. Мин аны бары тик менә шушы персонаж герой итеп кенә. Артист өчен спектакль вакытында ул туганлык хисләре юк ул. Лилия ул бик требовательный артистка. Ул не роль өстендә дә, роль өчендә требовательный, партнер өчендә бик не. Ул шундый таләпләр куя, бик таләпчән инде. Шундый таләпләр куя, теге шак право шак булыбы. Ярамый дигән шикелләрәк, шуңа күрә аңа кирәк ни, сәхнәдә. Мин болай дип саныйм, уйнаган вакытта уйнасаң, син менә үзеңнең образыңны, үзеңнең спектакльдә уйнаган образыңны 100% үтәргә тиеш. Әлбәттә, бу кинофильм түгел, шуңа күрә көн саен бер төрле уйнап булмый аны. Һәрбер спектакль төрлечә бара, менә әйтик, ул 15-нче тапкыр уйнала торган булсын, анда 20-нче. Алар һәрбер спектакль уйнаган саен ул төрлечә бара. Аны бер төрле уйнап булмый. Кинофильмда теге язма шикелле. Әйтегез әле, сез менә бер-берегезнең уенын караганнан соң бер-берегезне тәнкыйтьлисезме, төзәтәсезме? Беләсезме? Мин тәнкыйтьлим. Безгә бер театрда эшләү бер хөнәрдә булуыбыз бик файдалы. Ул дөрестән дә теге яңа премьера чыккан икән, мин анда уйнаган икән, Лилия белән утырып, шулай итеп өстәл артына салып, бөтен нәрсәне без абсурдай әйтәбез, бөтен нәрсәне теге разор полетов дип әйтәбез инде без аны. Ул дөрестән дә менә монда синең җитешеп бетмәде, анда кирәкле сүзләрең бар иде, менә шуларны әз генә алга планларак чыгар әле дип бер-беребезгә киңәшләр бирү. Ул инде роль өстендә эшләгәндә дә бик ярдәм итә, ул бик кирәкле әйбер. Мин болай дип үземне бит кырыйдан күреп булмый. Шуңа күрә менә әйтик, без менә яңа спектакль чыгардык инде, Кияу урлау дигән спектакль. Анда да менә Салават Юзеевны кыйнды ул. Анда да менә бер-береңне бит инде бер-береңә ничектер ярдәм итәргә тырышасың. Кара әле син менә бу сүзең менә булайрак әйтеп кара әле. Же басымыңны менә бу сүзгә түгел, менә бу сүзгә яса дип, менә бер-береңә шулай ярдәм иттешкән вакытта ул әлбәттә җиңел. Гомумән, ул Кияу урлау дигән спектакльне без актерлар составы бер-беребезгә бик каты булышып, бер-беребезгә бик каты нык ярдәм итешеп, шулай итеп чыгардык. Ул дөрестән дә бик кызыклы комедия килеп чыкты ул. Халык бик яратаны, бик йөриләр, карыйлар. Дөрестән дә. Менә Тинчурин театрының аның үз тамашачысы әйбит. Һәм инде тамашачы бер үк спектакльгә еллар буе барган бер үк спектакльгә берничә тапкыр барганы да бар әйбит. Бар. Менә шундый спектакльләрнең берсе Лилия Исламияпа Мәхмүтованың үзе язган һәм үзе режиссер да булып сәхнәгә куйган ул күрәсем килә иде дигән спектакль әйбит. Менә улыгына түгел. Улыгына түгел, мин бу очракта теге мисал итеп кенә китәм. Тагын кайсы спектакльне яраталар? Алайса әйтә гәле. Әнинең Исламия ханым Мәхмүтованың безнең театрда куелган үзе язып, үзе куйган 3 спектакле. Әйе. Бул да бит инде иң беренче булып куйды, үзе язып, үзе эшләгән әйбер ул Син бит минем бер генәм. Әйе. Син бит минем бер генәм барды 10 елдан артык, ничә ел барды ул? 13 ел барды. 13 ел барды ул. Ул аны гел халык карыйдыр, килеп кабат-кабат килеп карыйлар. Бер килеп караган кеше тагын бер килеп карыйдан, ул менә шулай итеп барды. Шуннан соң инде актерлар составы әзерәк картаебрак киттеме, ул инде спектакль әкертен генә туктап-туктап калды һәм аны Исламия ханым үзенең юбилеена тагын бер кат куйды. Ул хәзерге вакытта безнең театрда, театр репертуарында бара торган спектакль. Аны
шулай ук бик яраталар. Хәзер уже теге яңа состав белән инде. Аны бәлкем әниеле сәхнәгә куймаган да булыр иде. Әмма ләкин гел менә кассир хатын гел әйтә торган иде. Менә Ислам апа килеп, синең син бит минем бер генә спектакльгыз яңадан куймыйсызмы сез аны? Нишләп куймыйсыз? Шушы хәлек мәгънәле спектакль бит ул. Шундый әйбәт спектакль дип без менә яшь чакта килеп карый идек, ул спектакльне яңадан куеп булмыймы соң дигәч, әни менә үзенең 75 яшенә юбилейына как раз шушы спектакльне яңадан куйды. Аннан соң булды безнең икенче спектакль, ул инде мәхәббәт чишмәсе. Бик озак барды ул театр тарихында беренче спектакльдер. Беренче 20 спектакльгә, менә беренче премьердан соң булган 20 спектакльгә бөтенләй урыннар билетлар юк иде. Колхозда безнең алдынгы тракторист, шофер, урак үстендә алдынгы комбайнер, в общем әйткәндә мировой юмик. Бар китеп тора әле. Кара. Ә менә без сылу кызыкай. Авылыбыз халкына мәгърифәт нуры таратучы. Белмәгән нәрсәсе укымаган китабы юк. Чөнки ул безнең китапхана ише. Хәлимә кызым озата барган. Кем? Сән инде ишеткәч үлә яздым. Моңка тире мине. Башта борыныңны сөрт, аннан соң кызлар артыннан йөрсең дим. Җәмил, миңа нишләргә хәзер? Нишләргә? Яшәргә? Менә мин яшим бит. Тарифулла, мин сиңа бик шатлыклы хәбәр алып килдем. Илнарның малае туды бит. Илнарның малае бар. Авылыбызда тагы бер кеше артты, Аллаға шүкір. Бізгә алмашқа инде. Алмашқа инде, алмашқа. Исән сау тигезлек белән үстерсендер. Тигезлек белән. Сухыш деген афәтне күрмәсендер. Һәм менә өченче спектакль, менә шушы күрәсем килгән иде дигән спектакль безнең үзе язып, үзе куеп, менә шулай итеп чыгарып җибәргән иде ул безне уйнарга. Һәм менә хәзерге вакытта ул спектакльгә ровно 10 ел. 10 ел. Әле һаман да тамашачы ярата, һаман да тамашачы. Чөнки аның мәгънәсе бар. Әйе. Аның мәгънәсе бар. Әни искермей торган мәгънәле. Спектакльләр гомумән менә алып килә торганнар иде театрга пьесалар инде. Әниләр бит инде ход совет вакытында укып карыйлар иде ул спектакльләрне һәм әни әйтә торган кара инде. Менә шуның хәлек иштинлек Европа киләләр кайбер вакытта дип аптырый иде әни. Аны бит инде менә мин дә шуны кеше итеп ясап кеше итеп дигән сүз инде рәткә кертеп, язып бетереп, мин дә шушылай яза алам бит инде моны дип. Безнең кызлар әле теге театр артисткаларыбыз әйтә торган инде. Алла Ислам япа, синең кайбер пьесаларың бигрәк наивный дип әйтәләр я, әни әйтә, туктагыз кызлар. Менә моннан да әйбәтерәк спектакль булмас әле менә күреп торыгыз дия торган. Әни чөнки ул булган әйберне алып яза торган иде. Булмаган теге әллә каян уйлап чыгарып теге фантастика әйбер түгел, ә именно булган әйберне алып шуны яза торган иде. Күрәсем килгән иде дигән спектакль гомумән башланып китте газетадагы моның кадәр бәләкәй генә мәкалә кисәгеннән. Шуннан башланып китте. Ул бердән бер тарих, та бердән бер булган әйбер түгел ул. Андый әйберләр бик күп булганнар, бик күп андый әйберләрне сөйләгәннәре бар иде. Һәм менә шуларны җыеп, шулардан итеп ул пьеса язды. Мәхәббәт чимәсе нәкъ шундый ук әйбер, ул тоже шул мәкалә кисәгеннән башланып киткән әйбер инде. Гомумән, өчесе дә шулай эшләнгән әйбер.
булган хәлләр, аның прототиплары исән, барысында беләбез, күргән белгән кешеләр кем әйткәндәй, менә шушы спектакльдә уйнаучылар ни, образлар инде. Образлар. Менә күрсәтим әле, яни әти үлгәч менә мондый китап чыгарды. Әйе, мәхәббәт чишмәсе. Ул китапта әни үзенең эш пьесасында менә монда язылган, алар бар. Менә шушы эш пьесасында шушында кертте. Шунда әйтеп китәсем килә, менә эш пьесада язган әйтик, мин уйный торган геройнияларым, алар махсус минем өчен язылган. Менә ничек. Әйе, һәм хәзерге вакытта миңа менә бик күп шалтыратулар бар, шалтыраталар, яки менә Инстаграмга язып җибәрәләр. Без менә шушы мәхәббәт чишмәсен әйтик, аннан соң менә күрәсем килгән иде спектаклен сәхнәгә куйсак ярыймы дип сорыйлар инде. Үзе шәһәр театр булгач, алар бит инде безгә конкуренция түгел, мин шуңа күрә. Әлбәттә, куегыз, ләкин теге безнең видео язмалардан куеп, кабатлап куймагыз, ә үзегез шәмлә ничек, үзегез тоясыз, үзегез ничек куясыз, килә менә шулай куегыз. Менә улым, менә бу безнең иебез була инде, җимешем. Ие. Бишек? Әйе, сез үскән бишек бәбі кәйләрім, көрдіңізме? Біз үскән бишек? Әйе! Қоя сақладың шул ғымыр әти бұ бишекні? Үшірмаға! Әстар! Жиләгі шарайын елім әйтәп, мұна шықты бейт, әйе! Әйе, біз бәхетлі, бик бәхетлі. Ниһайәт, біз бала тудыру йортынан бір атналық ир бала алдық. Улыбызға алмаз куштык. Игелекле. Ниһайәт, без бала тудыру йортыннан бер атналык ир бала алдык. Улыбызга алмаз исем куштык. Лап, өлгергәнлек турында аттестат алуыгыз белән шын күңелебездән Құтлы болсын! Мұнай ғой сізге. Айнен. Гүлназын әуіне. Шығыз сіңа, ұлым болар сіңа. Мұнай бұрас ұйымларығызда, әр вақытта да. Гүл шушынды, мұаттур шешеклер гүнә ұсып тұрсын. Ай, бұйе! Бұл сен мәлфүйір. Сәлем, қызы, сәлем. Хәлләрің ешек? Әйбәт? Молодец. Мені кімі? Үлем, Әлфиюш, үлем! Сын нәрсә булсын? Тағын кышқырышты. Шул чәрлі білән Матильда орқасында. Әйе. Мен сізнің ұлығыз болып шығам. Лилия, сез инде кичкенәдән үк әниегезнең рольләрендә күреп үскән, алар әлбәттә авылларга да чыгып киткәннәр, ләкин шулай булуга карамастан халык аны Халил абыйны, Ислам япаны шул дәрәҗәдә яраталар иде. Алар бит шул кадәр танылган артистлар иде, әйме? Менә моның сере нәрсәдә дип уйлыйсыз үзегез? Мин әни гомумән ул бер нәрсә дә бетермәгән килеш. Авылдан килеп эшкә урнашкан кеше. Мин аларның шул табигый булуынандыр дип уйлыйм. Чөнки әни ул олы кешеме, кечкенә баламы, аңа карамастан гел менә әни үзе сөйл мөнәсәбәте. Әйе, кешегә карата мөнәсәбәте менә бик көчле иде аның. Ул аермыйды ул. Кечкенә бала мылымы кеше икән. Кечкенә бала килеп, Ислам япа кырк казларын җырлап бирелде дип сораса, шушы балага шүмәшеп утырып инде кырк казларын җырлый башлый торган әйе. Әлбәттә, ул баланың шушы әйбер исендә калгандыр дип уйлыйм. Чөнки аның әти әниләре әйтә торган булгандыр. Менә шушы апаң
Гомумән Татарстанда танылган артистка. Менә балам таны белеп кала әле син аны, менә кара әле сиңа менә нинди җыр җырлады бит дип. Шуннан да әнине бит менә әни үзе дә әйткәне бар аның. Мин күп образлар уйнасам да, әмма ләкин шушы Ясминәдән ярак кит алмадым дип. Әйе, аны бөтен кеше ярата. Әйе, бөтен кеше аны менә шушы Ясминәнең 40 казлар артыннан дигән җыры белән бу менә бөтен Татарстанга гына түгел, гомумән бөтен Россиягә танылгандыр дип әйтәсем килә. Менә ул спектакльне әйме авылларга бик озак йөреп уйнадылар бит инде алар. Аннан соң ул телевидение аша да язмада булган. Булган ул. Менә шушы спектакльнең сезнең Исламия хакында тапшыру эшләгәндә, ике кыш дигән тапшыру эшләгән идем әйме. Шул вакытта ул архивтан биргән иде. Менә әйдә без хәзер кыска гына шул үзек 40 казлар артыннан спектакленнән тамашачыларга тәкъдим итик әле, өлкәнрәк яшьтәге тамашачылар аны һич шиксез ул спектакльне искә төшерерләр. Бар әле игә кереп теге көмеш телле немец пианиноның телләренә генә басып, ес мин апаны сорап әле. Ес мин апа, нинди җыр җырлыйсыз? Кыр казлар. Яхшы. Әйдә, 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 әйдә. Аша бусы, сен. Менә шуннан да ул китәр хәзер. Менә шуңа бәйләп тагын әйтеп китим әле, Исламия апа авылларга килгәндә аны һәр җирдә көтеп алалар иде бит. Исламия Мәхмүтова белән Халил Мәхмүтов килә диеп, алар өчен бәлешен пешереп, мунчасын ягып, авыл мөдир, авылдагы клуб мөдиреннән безгә керсен әле, безгә керсен әле диеп, алдан ук теге чиратка язылалар иде. Менә шундый сәләткә ия иде алар, әйме? Шулай, шулай. Ул инде аларның кешелеклегеннән тора торгандыр. Алар бит беркайсын да үзләренең дәрәҗәләрен төшермәделәр. Сәхнәдә булмасын, кешеләр арасында булмасын. Алар гел Исламия белән гел Халил Мәхмүтовлар булып кала белделәр. Алар кешелекле булдылар. Олысына олы итеп карай белделәр, кешесен кеше итеп күрә белделәр. Шуңа күрә аларны халык бик каты ярата иде. Сәхнәдә дә, тормышта да. Сәхнәдәге уйнаган образлар буенча гына түгел, аны бит теге Ясминә дип дәшмиләр бит. Әбидәт Исламия дип яратып дәшләр иде. Үз исеме белән. Һәм 40 казлары, һәм Исламия. Ул сәхнәдәге 40 казлары тормыштагы Исламия булып калдылар алар, Халил булып калдылар. Аларны дөрестән дә кайсы гына авылда барып керсәң дә, без үзебездә Исламия кияу булып, Исламия кызы булып иң беренче безне шулай таный башладылар. Хәзер Шәмсетдинов Лилия дип белсәләр дә, шундый танылган гаиләгә Исламия белән Халил Мәхмүтовлар гаиләсенә кияу булып керү куркытманымы бераз? Баштарак без Лилия белән бергә укыдык. Шуннан башлыйга. Бергә укыдык театральное училище дә бит инде бер курста. Мин аны башта Лилиянең Исламия белән Халил Мәхмүтов кызлары икәнен бүгенмен белмәдем дә. Без ничектер Лилия фортепианода уйный идем, мин курайда уйный идем. Шулай итеп безне музыка ничектер берләштерде дип әйтим мин дә. Без инде теге
дәрестән буш вакытта җыелып шулай итеп мин хорайда уйнап, Лиле фортепианода уйнап, җырлап, биеп, рәхәтләнеп, күңел ачып шулай матур итеп буш вакытларны уздыра идек. Безнең дуслык та шуннан башланды. Без дуслар бер якта торабыз. Мин Киров районында. Киров районында Забайкальский урамында бит Лиленең йорты каршыдагына шунда безнең йорт. Батыршында. Батыршында без бергә укырга барабыз, бергә укудан кайта идек. Ничектер шулай Лиле чакырды мине. Әйдә, вакыт бар, кирип чәй эчеп чык дип инде. Кирдем. Чәй эчтек бит инде, карыйм, диварда тора фотографиялар, Исламия ханым, Халил әфәнде бит инде шулай итеп, матур-матур фотографиялар, спектакльдән фотографиялар бит инде стенада шулай матур гына куелган элеп, рамкалар эченә тагып әйтәм. Син бу кешеләрне яратасыңмы? Әлбәттә яратам дип әйтәм. Әйтәм, мин дә яратам аларны. Әйтәм, алар әйтәм минем кумирларым, әйтәм, алар безгә гел киләләр иде. Правда, безгә кунага кунарга кермиләр иде. Безгә керәй Хаҗар Шакурова исемле артистка булса бит инде. Аның белән дә эшләргә туры килде. Озак еллар бергә-бергә бегәбәт булды менә шулай. Мәйтәм, мин дә яратам алар спектакльләрен караганым бар. Аларны мәйтәм уйнауларын яратам. Бәлкем аларда мәйтәм минем театрына килүгә сәбәпче булгандыр. Ничектер аларның уенын күреп, уен шуңа тартылып инде театрына килдем бит инде мин. Син дә яратасың мине аларны, мин дә яратам аларны ди. Нәрсә яратмыйча булдыра алмый аларны, чөнки... Әни беләти дип әйтәм. Ул турыдан туры әйтә, мин артист буларак әйтәм, ул әни беләти буларак әйтә итәк, әйтә икән. Шулай итеп бит шуннан соң... Ничә мәйтәм шул кадәр күп соң бу фотографиялар сездә әйтәм, шулай нәрсә дип әйтмәс инде. Бу минем әни, бусы минем әти. Минем өчен бу, ничек дип әйтим, бик каты шок булды. Теге башка арттан күсәк белән тындырган шикелле нәрсә. Мин инде Лилиягә теге инде дус буларак кына түгел, ничектер теге гыйшык хисләре белән карый башлаган идем шуннан соң бит инде. Бу минем исте, минем истәге дөнья бүтне буталда әйләнеп капланды ул вакытта. Дөрестән дә кая үрләсең син, кая нитәсең, нинди Лилия сиңа тормышта киләчәктә, әнә авылыңа кайтып бүтән кеше эзлә дигән шикелләрәк бит инде. Башта шок булды дөрестән дә. Аннан соң инде теге, ну, күңелдә ята торган теге корт. Гыйшык дигән. Ул видимо кешерәк булып чыкты бугай. Шуңа күрә инде мин дуслыкны ташламадым. Лилия белән гел дус булып калдык. Ничек гел бергә, һаман бергә, шулай итеп дуслык мәхәббәткә әйләнде дә инде. Ну, Лилияны килеп сорау, конечно, әз генә авыррак булды. Сүздә юк. Нишләп? Ул кайтып әтиенигә Үйләнәм мин дигәч инде кая үрләсең кит инде Исламия сиңа кызын бирәме кит моннан жоқын сөйләп җирмә дип мине баштан ким итеп аттылар ким сәтеп аттылар инде сугып аттылар аннан соң инде әнинең олы апасы бар инде ул хәрдә исән Фирдәүс апа ул әйтә ул бик мудрый ханым хатын бит инде хәзерге вакыттан бик мудрый әби туктагыз әле җәмәгать тик торганда гына мине ярата торганда булды Яратқан кешіні үйлендірмесек, әгер де тырышып қарамасақ, ол біздің ғұмырда да ғауфу етмейсек, деп шулай тіріп, кеңесіп, сөйлесіп, қыз сұрарға деп жиындық енді. Яраш, онан соң кеттік. Тей, әне, мен бетінде барып кірдік бұларға. Алдан кесетіп қойдым, мен әлі дейін, әйтем, әне, келеміз сұрарға деп ішінде. Ол атты келсеңіз келерсен, деп, әне, бетінде шулар. Жарар, келіп кірсек, малай, отырған Халил Махмутов. Зур кеше Исламия Махмутова Татарстан халкы өчен, дөнья халкы өчен тагын бер зур шәхес. Утырган Рузия Матыгулина. Ансы тагын үзенчә бик зур шәхес. Шулай итеп, шушы 3 зур шәхестән без хәзер Лилияның кулын сорарга дип килдек. Безнең өчен ул теге шок булды. Кем әйткән әтиен ішіндә, әни ішіндә, ну мен әни түшіп қалған кішілерден түгіл, ауылда ол біздің бик не жүр тілі ханым еді, ол енді тігі артистық сәләті меңа анан көшкендер әлбәттә, ол енді тұғылды халық арасында артист еді. Әти де мен түшіп қалғандардан түгіл, өз сөзін ите тұрған кіші, сондай не бетін түплі, әйтіп, алар қорқып қалмадылар әлбәттә, сөзлерін әйтіп бере білділер, қызыны сұрай білділер. Риза болдылар ма? Башта кирләне бере карасалар да, иң беренче рәхмәт Халил Махмутовка. Ул инде Исламия кияүләр әллә инде булмый, менә шундый була инде ул дип, ул иң беренче борды. Исламия ханым бик каты теге киреләнеп нитеп караса да бит инде, әлбәттә аның мин сәбәпләрен хәзерге вакытта бик каты аңлыйм. Безнең Лилия белән яш арасы бар. Яш аермасы кичкенә түгел,
әйбәт үк. Ул миннән олырак. Мин яшәрәк. Безнең кыз белән дәрәк шаярып уйнап алып, ташлап китмәс микән дип инде, яшь бит инде дип, миңа улакта 19 яш, тем более Лилия бит инде. Бигрәк яш булган икән шул. Әйе, Лилия бит инде минем яңа инде университетларның 4 курсларын укыганнан соң әйләнеп, безнең театр училищесына килеп, ташлап, училищега килгән кеше түгел. Шуңа күрә шулайрак та курку дигән әйбер дә булган. Мин ул турыда сөйләшкәнем булды. Исламия ханым белән бит инде уланы әйтте соңыннан бит. Әйе, сәбәбен. Шулар курку да булганда нәрсә дә булганнар. Менә бит Розия апа бар. Розия апа үз сүзен әйтмичә кала алмый, чөнки ул Лилияны үстерешкән кеше. Чөнки Исламия белән Хәлил Мәхмүтов гастрольләрдә йөргән вакытта ул Розия апа белән кала торган булган, шуңа күрә аның да сүзе сүз дигәндәй, шулай итеп без ничектер сорый алдык, интеллек бит инде Исламия ханым хәер Жәрәт Лилияңдан нин белергә кирәк бит инде, ул үзе соң ризамы, риза түгелме дигәндәй, Лилия без шулары да юкка чыкты, кая китте икән бу дибез. Юк, мин изначально сезнең янында түгел идем. Изначально безнең янында юк иде ул. Без килеп кергәндә ул квартирада, но ул юк. Ванна бүлмәсендә. Ул ванна бүлмәсендә утырды. Исламия ханым кирип Лилиядан сорый икән, Лилия кызым, нәрсә дип әйтик соң инде? Кияуга барасыңмы, юкмы дип? Нишәпте? Анда табакта икесилге бар я, шушы һәм бер бәләкәй генә мондай кул яулык шикелле бер нидер сүпрәк мен ул нәрсә икән? Кул сүпте торган тасламалар. Әйе, тасламалар. Шушыны ышкыдым да ышкыдым, булар килгәннән бере шуны ышкыдым да ышкыдым, тишеккә тишеккәләнеп үтте бу инде ул. Әни керәдә сорый кызым нәрсә дип әйтик соң сорыйлар, ризамы юкмы дигәч, әй белмим әни әйтәм, үзегез шунда хәл итегез инде. Әни ярар, юк дип әйтмәде, дип чыкты инде ул аннарсын. Әйе. Юк дип әйтмәде, дип. Лилия, менә Исламия Павит университетны ташлап, артист булырга телим дип әйткәч, мин сезнең хәтерлим бер интервьюгыздан әйме. Кызым, нишләп артист булырга телисең? Син артист булсаң, ирең кем булыр? Артист булмас, ярыйла бит менә әтиең Хәлил минем бәхеткә булган дип әйме. Ләкин менә язмыш әни теләге булганмы, нәрсә булганмы, язмыш шулай булганмы? Менә бит язмыш ничектер әтиегез белән әниегез шикелле үк сезне дә артист гаиләсе ясады, әйме? Әйе. Менә шундый нәрсә насыйп булган бит. Ничә ел бергә инде сез? Безгә менә октябрь аенда 30 ел булды. Субханаллах. Без әйе бергә 30 ел. Без театр училищесын 30 ел элек тәмамлаг. Һәм шул елны иләштек. Әйе, 31 була инде менә. 31 булып килә менә. Әйе. 30 ел февральдә кулга кул тотып яшибез. Әле алга таба да яшәргә язсын. Амин. Исламия Павла Халилова ялгышмасам, 46-47 еллар бергә яшәделәр, әйме? Менә шушы урында безнең бу сөйләшүебезгә бик матур туры килә торган Хәлил абыйның бер матур шигыре бар. Ул шулай ук видео язмада, әйдә шуны тыңлап алайык әле. Өмрем күзе җимешләрен җыям, яфракларын каплый даланы. Җил бураннар күмсә изләремне, җырларымда Ömrüm doğanı, sen doğaçlar küzün soyramıyorlar. Çiçeklerde yazının bizeği, yazının küzü, ceynin kışı var şu. Her zamanın yüzüne kiregi. Ömür kıska, yazlar tiz yüteler. Ceyleri de kıska tüyüla. Yafraklarda küzün sargayalar, çiçeklerde bir tiz kıyıla. Салкын кышлар килеш ак кар каплый, агар сулар кала бузланып. Бузланмасын иде безнең җаннар. Үшемәсәк иде сызланып. Хыялымда якты из калдыру, кешелекнең күңел түрендә озайтасым килә гомремне, гел изгелек кылып илемә. Салкын кышым җылы бирсә иде, вулкан кайнарлыгы йөрәктә, авырлыклар килгән чакта сезгә әйләнә алсам иде терәккә. Менә шушындый бик мәгънәле шигырь, әйме, Хәлил абыйны да, Исламия апаны да шушылай видеолар аша тере килеш күрү үзе бер рәхәт, әйме. Менә шушы әти белән әнинең нинди киңәш, нинди хатирәләрен сез үзегез гомумән саклап яшисез? Иң искә ала торган.
Әтинең әйтә торган сүзе бар иде. Кызым, нәсә ул эшләргә тотынсаң да куркма. Не боги горшки обжигают, дия торган иде. Менә гел шушы сүзне әйтергә яратты әти. Куркма, алынасың икән, эшләп чыгасың син аны. Булдыра аласың син. Гомман Хәлил бабайның андый әйтемләре күп аның. Ул менә шул әйтем буларак та инде китереп, шулай итеп, матур итеп урынына кыстырып куя иде ул. Ул безгә киләчәктә ничек яшәргә, ничек теге скрижаль шикелле, такта шикелле һәрберсе менә шулай аларның барысы да истә. Ул киңәш тә булган, ул васыят тә булган дип әйтик мин инде менә шулайрак шундый әйберләр. Бик мудрый кеше иде ул, конечно. Нинди генә хәл булмасын, кеше алдында бер кайчанда күрсәтмә дия торган иде. Авызында карахан булса да, кеше алдында төкермә дигән сүзе гел истә. Табак савыт шалтырамый тормый, өйдә әзерәк кычкырып торасың, интесендә кеше алдында син бер кайчанданы күрсәтергә тиеш түгелсең. Әйе. Без дөрестән дә гаиләбез белән, династиябыз белән халык безне белә торган, танып белә торган кешеләр, шуңа күрә без бер кайчан да үзебезне начарлыктан күрсәтергә тиеш түгелбез. Без ничектер өлгө булырга тиешбез. Мин инде шуңа күрә без үзебезне шулай тотырга тырышабыз да һәрвакыт. Әйтәсем килә, теге әти әнине күбесе бәлкем идеализировать итә торгандыр, әмма теге алар да бит кеше. Алар да кеше, төрле чаклар булды, алар тормышында да, әмма ләкин алар барыбер Махмутовлар булып калдылар. Менә кешегә алар барыбер идеал формасында. Менә шулай яшәргә кирәк икән. Менә шулай гаиләне тәрбияләргә кирәк икән. Менә шулай итеп театрда, сәхнәдә уйнарга кирәк икән дип, алар менә идеал булып калды барыбер. Һәм төрле чаклар булды, дөрестән дә безгә бит бергә яшәргә туры килде. Менә хәзер ул әйберләр бөтенесе дә юкка чыга икән. Андый итеге Нашар теге ниндидер теге үпкәләшләр, ниләр булыр дип онытыла ул. Менә тора бара. Менә нидән нәрсәдән генә әйтәм, кичә машинадан театрдан кайтып барган идем, машинада радио тыңлап кайтам мин. Анда татар радиосы, ниләр бит китап радиосы, менә шуларны тыңлап кайтам да, китап радиосыннан бирделәр әнкәйләрнең яшьлек җырлары дигән рубрикасында бирделәр шушы Исламия ханымның җырын бит инде. Мин аны кычкыртып куеп, машинада үзем генә кайтам бит, кычкыртып куеп, рәхәтләнеп аны сагынып җырлап кайттым. Аны сагынып, Исламия ханымны сагынып җырлап кайттым. Ул дөрестән дә минем өчен икенче әни булды ул. Үз әнием һәм икенче әнием булды. Ул без бик якын идек. Соңгы вакытлары менә шул Дәсенә бик кат сагынабыз. Әти бит инде әнигә караганда 7 ел алдан үлде. 12 елда үлде әти. Безнең өчен ул бик шок булды. Мин менә әти буларак әти икәнлегемне, менә мин әти авырый башлагач кына аңладым. Нинди якын кеше икәнлеген. Чөнки мин үскән вакытта әти-әниләр менә мине 8 айда әни алга кайтарып куйган дәвәниләр янына инде. Мине бабай белән дәвәни һәм әнинең бер туган энесе Әсхат абый караганнар 5 яшькә кадәр. Самый менә бала үсә торган вакытта әниләр миндә синдә бер ай гастрольдә йөри идем дә ди, бер көн булса күрерсең булса да ди, салкын мул нәсәме исе көнме, яңгырлы көнме, карлы көнме күрергә кайта торган идем ди. Шунда нәсә шуңа күрә мин аларсыз үстем дисәм, дөрес. Чөнки ул вакыттар күчмә театрда эшләделәр. Миңа 21 яш иде, алар стационарда эшли башлаганда. Миңа 21 яш иде. Мин уже бәлек булган кыз идем. Мөстәкыль. Әйе, кияүгә чыгырлык. Әйе. Үсеп беткән кыз идем инде мин. Мин ул вакытта старший оператор булып эшли торган идем. Әле театральныйга килгәнче. Шуңа күрә шуннан да мин алар белән теге бергә үсмәгәч, Ләйсәнгә әниләр эләкте. Ләйсән алар белән гастрольләрдә йөрде күбесенчә. Гел теге алар янында булды инде спектакльдә дә, менә без бит ул малай дигән спектакльдә дә уйнап йөрде бит инде Ләйсән. Шуңа күрә Ләйсәнгә әти белән әни эләкте, ә миңа эләкмәделәр алар. Шуңа күрә мин теге әти бармы? Бар. Ну, бар, әйе. Әниң бармы? Әйе, бар. Әмма ләкин менә шушы якынлык, менә алар стационарда эшли башлагач, һәм менә әти авырый башлагач, аның янында 12 сәгат, 24 сәгат аның янында була башлагач, менә әти нинди якын кеше икәнен шунда аңладым мин.
Минем өчен ул шуннан да зур ачышлык булды һәм менә әти үлгәч миңа бик авыр булды. Чөнки соңгы 7 айны без әти яныннан китмәдек. Гөлянешәдә булдык. Тәрәзәгә элгән ак шелтәрләр күренәләр ерак-еракка. Безнең өстәлдә фотолар әйме, шундый күп матур фотолар. Менә монсысын айрым колыма алам. Менә сез бишегез дә әйе, театрда эшләгән вакытта, Чечурин театрында. Әйе, менә бишегез дә Әле сәнгать театрында бетереп килеп. Юк, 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 соңрак алансы. Монда эшли ди инде уже. Монда уже җырлап җыр торган вакыты иде инде, Зөләйләдә җырлап җыр торган вакыты иде бу. Менә сезнең шушылай бишегез театрда әлбәттә бишегездә бер спектакльдә уйнау мөмкинлеге ул булмады. Булмый. Юк, ул булырлык түгелдер инде ул мәгаен. Үзегезгә аерым театр булса гына әйбәт. Атал аталып бәлкем берәр пьесаны куйган булсалар, булган булар иде бәлкем. Ләкин, әй, анда пьесалар юк. Зур тырышлык белән хәтерләсәм, Ләйсән язган иде бугай сценарийны. Уеннан уймак дип атала иде бугай. Сез менә барыгыз бергә бише бездә шушы телеспектакльдә уйнадык. Телеспектакльдә уйнадыгыз. Ул бит инде үзе язды, Ләйсәннең идеясе. Менә шушы үзегез әйтмешле махсус бер спектакльдә уйнарга туры килмәгәнлектән махсус бөтенне безне бергә җыеп истәлек булып калсын дип менә шулай шундый идея белән уйнады. Теләк белән Ләйсәнне язды. Дөрестән дә. Менә ул гомерлеккә бер истәлек булып калган нәрсә инде лайны. Менә Исламия апаны әйтәбез бит әле, ул әле иң әйбәт спектакль булыр дип. Менә алма агашыннан ерак төшмей. Кызларына шундый идея килгән икән, булар бит инде әни кызлары. Аннан соң Ләйсән ул безнең әни шикелле, менә күп кырлы талант иясе Ләйсән. Йолдызнамә буенча да алар икесе дә укчылар, икесе дә. Шуңа күрә менә характер буенча да Ләйсән шунхалык әнигә охшаган. Шак катмалы менә шуннан да теге укчы булгач, шуңа күрә Ләйсәнгә аңа менә шул безнең бит әнинең әтисе Хидиятулла бабай бик матур җырлый торган иде. Авылда танылган Хидиятулла, җырчы Хидиятулла дип җыртәләр иде аны. Дәвәни безнең ул күбрәк әкиятләр, Риваятләр сөйләргә ярата торган иде. Менә шуңа күрә бөтен алымнар бабайдан да, дәвәнидән дә алынган әйберләр менә Рузи апага күчкән әйтик, менә әнигә күчкән. Әнинең бер туган сеңлесе Роза апа бар әле безнең әйме. Ул бик матур җырлый торган иде, әмма ләкин дәвәнидә ике кызымны артистлыкка җибәрдем, өченчесен җибәрмим дип ансын җибәрмәгән. Ә ул менә аның тавышы Әлфия Авзаловныкы шикелле. Шундый әйбәт, көчле, матур тавышлы. Менә Ләйсәнгә Роза ападан күчкәндер дип әйтәм мин, менә көчле тавыш булуыннан. Лилия, менә икегез дә артист әйме, ләкин улыгыз
ялгышмасам артист түгел. Нинди хөнәр сайлады? Ришат бит. Ришат, әйе, Ришат улыбыз, ул яшерен батырын түгел. Барасы килгән яның бер ара. Ул кайсыдыр яктан безгә караганда бәлки талантлырак тады. Артистик сәләте аның эшендә бик зур. Буынлап килә бит инде хаман. Бик зур артист сәләте ятаның эшендә. Без аның белән нәрсә булса да сөйләшә башласак та, без әллә нәрсә кыландырып бетерәбез, әллә нинди җырлар бетерәбез без аның белән икәүләшеп. Менә шулай шаярасы. Машинада барган вакытта да болар берсе-берсе белән теге бакчага барганда инде тотыналар, инде бер кызык әйбер сөйли башлыйлар да, эшләрем катып бетә булардан көлә-көлә. Ришатка күп бирелгән аңа, әмма ләкин мин Ришатка әйтә бардым. Улым, безнең артист хөнәре эше гомумән режиссердан бик каты зависимый. Менә син аның йөзен битенә ничек дип әйтим, аның менә күңеленә сөйкемле булып күренсәң, ул сине менә ошатса, аңа ничектер менә туры килсәң, әйме аның теге ничек дип әйтим, характерына, башындагы идеяларына, башындагы идеяларына туры килсәң, син гел спектакльләрдә уйнаячаксың. Әмма ләкин менә ниндидер бер сикимсез жериңни табай да, менә шуңа гына гел төрттереп күрсәтә торган булса, рольсыз жерергә мөмкин дип. Әйе. Еллар буе да бәлки. Еллар буе. Безнең андый артистыбыз булды, Сыңатын Кариев театрына китергә мәҗбүр булды. Йөрде дә, әтигендә баргач менә геройларны уйнап йөри хәзер. Звание да исем дә алды. Шуңа күрә артист булырга бик ышынмады идек без аңа. Мәктәпне бетергәч, үз теләге белән керде. КХТ-га керде. Элекке хәтер. Программистка укып бетерде ул. Программист ул тик компьютерлар ярата дөрестәндә, ул аңа бик каты башлый аның. Шуңа күрә программистка керде. Шул вакытта инглиз теле буенча теге дополнительное образование алды. Тәрҗемәче буларак та ни алды инде? Дополнительное образование инде ул. Өстәмә белем алды. Армияга барып кайтты, армияга барып кайткач инде ни? Шул шундыйрак армейский хезмәт дип әйтәм инде, шундыйрак эшкә керде дә. Хәзерге вакытта Росгвардияда эшли. Лилия һәм Ринат, әйтегез әле, менә хәзер инде сез шундый яшьтә тормышның ниндидер сынауларында узган. Инде үзегезнең күп кенә рольләрегезне уйнап, ниндидер канәгатьләнү хисе алган. Әлбәттә, артист бер кашында канәгать була алмый, аның әле тагын кабат-кабат та уйнысы килә. Ләкин менә бүген сезнең уегызда артист буларак кына түгел, гомумән ирле хатынлы буларак та, гомумән кеше буларак та, әти әни буларак та, иң зур хыялыгыз ул нинди хыял? Мин ул турыда уйлаганым юк, әлбәттә. Менә бу пандемия белән әйме, мин бары тик менә элек без бер-беребезгә туган көннәрдә, юбилейларда, гомумән менә бер-беребез белән очрашкан вакытта саулык, сәламәтлек дип булай гына әйтелә торган сүз иде. Ә менә хәзерге вакытта мин бары тик саулык, сәламәтлек телим. Хәммәбезгә дә. Һәм нәрсә икән аңлап телим. Әйе, аңлап телим. Саулык булса, бөтен нәрсә була. Хыялларда тормышка. Әйе, хыялларда тормышка. Әлбәттә хыяллар бар инде ул. Хыяллар бар, ләкин Аллаһ Тәгаләнең бер ягы бар шундый. Бер нәрсәдә син менә эшлим дип кенә эшли алмыйсың. Вакыты җитмичә. Бер нәрсәдә эшлән. Менә күпме инанып караганыбыз бар. Күпме инанганыбыз бар. Менә бу әйберне эшләргә кирәк. План корабыз. Юк, без хыялланабыз. Без булай итәчәкбез, булай итәчәкбез. Менә эшлибез, эшлибез. Юк, эшләнми ул әйбер. Ул хыялда кала. Эшләнми. Бер заман шалт итеп эшләп ташлыйсың да, менә вакыты җиткән икән дисең. Вакыты җитмичә бер нәрсә дә эшләнми. Шуңа күрә хыялланмыйча яшәргә ярамый, әлбәттә. Без хыялланырга тиешбез. Дөрестән дә яшисе килә, матур итеп яшисе килә, сау сәламәт булып. Дөрестән дә аныклар күрәсе килә, рольләр уйнасы килә, төрле-төрле яңа образлар иҗат итәсе килә. Хыялсыз артист түгел ул. Лилия, матур итеп яшисе килә. Менә шулай Ходайның амин дигән сәгатенә туры килеп, менә шушы матур итеп тигезлектә үзегезнең рольләрегезне уйнап, күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын сезгә. Һәм әлбәттә, әле сезнең күңелегезне тынычландырып, Тинчурин театрында Исламия Памәхмүтованың спектакльләре алдагы көннәрдә дә уйналсын, анда тамашачы килсен. Исламия апа һәм Хәлил абый рухын шатландырып, ул спектакльләрне алкышларга күмеп
карасыннар. Ә сез инде рәхәтләнеп, ул спектакльләрдә горурланып уйнарга язсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге әңгәмәдә катнашуыгыз өчен. Менә шушындый җылы үзегезнең хисләрегезне белдереп безгә сөйләгәнегез өчен киләсе очрашуларга кадәр дип мин сезнең белән саулашам. Ярар, очрашуларсың, булмасын. Әйе, очрашырга язсын тагын. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Тинчурин театры артистлары, Татарстанның атказанган артистлары Лилия Мәхмәтова һәм Ренат Шәмсетдинов иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһидин алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз һәм әлбәттә инде Татарстанда яшәүче тамашачыларыбызны Тинчурин театрына спектакльләргә чакырып калабыз. Чит төбәктә яшәүче милләттәшләребезне Казанга килгәндә һичшиксез Тинчурин театрында спектакльләр карамый китмәгез дип киңәш итәбез. Киләсе очрашуларга кадәр.